Исәнмесез, Дөнья студия тапшыруларын караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясының тапшыруында Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Татарстанның Дәүләт советы депутаты Ринат Зиннур улы Закиров катнаша. Ринат Зиннурович, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез. Менә әле яңа гына сәфәрдән кайттыгыз. Зур сәфәр, узак сәфәр, ерак сәфәр булды. Ләкин бу конгрессның төп юнәлешләренең берсе бу халкыбызның гореф-гадәтләрен, фольклорын, йолаларын барлау һәм аларны бер мәйданга туплап уздыручы милли бәйрәмебез Сабан туе. Ул быел 15нче тапкыр федераль күләмдә Красноярск каласында узды. Һәм менә шушы эшләрнең башында торган кеше буларак, сез менә бүгенге бәйрәмнән, шу Сабан туйдан канәгать калдыгызмы? Әйе, сез бик дөрес әйтәсез. Инде 15нче тапкыр без бөтен илдән милләттәшләребезне җыябыз. Бу федераль Сабан туй. Ул үзенә күрә аерым бер проект буларак инде халкыбызның рухи дөньясына, рухи тормышына шактый үтеп керде. Без менә Красноярск районында үткән Сабан туйда искә төшереп утырдык. Беренче федераль Сабан туйларны, гомумән төбәкләрдәге, ил төбәкләрендәге Сабан туйлар ни дәрәҗәдә бүген халкыбызның рухына туры килә, халкыбызның борын-борыннан сакланган гореф-гадәтләрен яңадан тыргызу дигән мәсьәләдән чыгып карасак, чыннан да бу федераль Сабан туй инде бөтен яктан да халкыбызның рухы яңадан тормышыбызга кайткан икәнне күрсәтеп тора. Беренче Сабан туйларда ул кайда гына узмасын, Идел буйларындамы, Себерләрдәме, әлбәттә Сабан туйның бөтен атрибутларда әле булып бетми иде. Кайдадыр ат чабышлары булмый, кайдадыр көрәш шундый дәрәҗәдә генә. Менә бусында Красноярскилылар ул бөтен илебезгә, үзләренә генә түгел, бөтен илебезгә һәм шул исәптән безгә дә бик матур Сабан туйның үрнәген күрсәттеләр. Мастер-класс. Мастер-класс дип әйтергә дә мөмкин. Юкка гына президент, Татарстан президенты шушы Сабан туй барышында безгә бу Сабан туйны ниндидер бер әсбап иттереп, методик ярдәмчел итеп, шуның буенча төзеп бөтен калганнарга таратырга әмер бирмәде. Ул чыннан да шушы Сабан туй бәйрәм барышында ук бөтен ягы, аның төзелеше, аның бизәлеше, андагы бөтен яктан уйланган булуы, гомумән әле безнең Сабан туй 2 көн буена баруы булганы юк иде. Федераль Сабан туйларда шулай ук ат чабышында, көрәштә бер көнне барысы да уеннар белән, калган атрибутлары белән. Монда алар беренче көнне безнең Татарстаннан килгән сәнгать осталары концерты гына түгел, көндездән башлап ат чабышларын уздырдылар. Ат чабышлары шулай ук бик матур дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә 8 заезд, шуларның күбесе бик нык уйланып, губернатор президентында, Сабан туй президенты һәм башкалар шундай бик матур итеп уйланып эшләнгән. Халык бик күп иде, чабыш атларны яраталар, халык татарлар шул хәтле бердәм булып бу чабышларда катнаштылар. Икенче көнне гомумән президент һәм губернатор катнашында бу бәйрәмнең рухы тулысынча ачылды. Беренчедән шәһәрнең иң матур гүзәл җирендә Енисей елгасы шәһәр уртасында 2гә аерылып утрау хасил итә. Менә шушы утрауда яңадан яңа мәйдан төзегәннәр. Ул мәйданның зурлыгы, ул мәйданның киңлеге, аның җиренә җиткереп эшләнүе, табигатьтә күз алдына китерегез, су буендагы әрәмәлектә бөтен шартларын китереп, асфальты да салынган, брусчаткадан юлларда төзелгән, гомумән шул хәлдә зәвык, чирәме дә бар, агачлар да җитәрлек, суы да бар. Гомумән бәйрәм барышында менә ничек борын-борыннан татар халкы гаилә, төркем су буйларына, агачлар араларына ашъяулыклар җәеп, шунда утырышып, гармуннар уйнап, чикердәшеп, чәй ичеп, менә шушындый дәрәҗәдә
дә иттереп шулай оештырганнар. Шуңа күрә дә анда катнашкан кемнең генә моңа күңеле булмагандыр. Бөтен халык бердәм булып, кичкә хәтле таралмыйча ах итеп менә шушы бәйрәмне бәйрәм иттеләр. Бу Сибир җирендә, Ерак Красноярск краенда. Монда татарлар күбесе әлбәттә Столыпин чорында авыл булып күчеп утырганнар Татарстаннан, Башкортстан җирләреннән. Менә шушы соңгы елларда шушы авылларның күчеп утыруының юбилейларын бик зурлап үткәрделәр. Һәр авыл алар 100 еллык юбилейларын уздырдылар. Бу Сабантуй алдыннан гомумән Красноярскның үзендә яшәүче милләттәшләребез, андагы милли оешмалар зур төркемнәр оештырып, шушы төркемнәр белән, артистлар белән, җәмәгать эшлеклеләре белән, язучылары, шагыйрьләре белән бергәләшеп, шушы авылларны йөреп чыкканнар. Барысы Красноярск краенда 42 татар авылы. Шул авылларның барысында йөреп чыкканнар. Президентыбыз бүләк иткән автобуска утырып, алар һәр көнне атнаның 2 көнен шушы авылларга барып, концертлар куеп, алар белән очрашып, Сабантуй турында сөйләп, гомумән аралашып, авыл рухын күтәреп, авылларның рухын күтәргәннәр. Инде бу Сабантуе бөтен милләттәшләребезнең шушы авыллардан, шушы районнардан автобусларга тиел барысында оештырып алып килгәннәр. Гомумән Сибирнең бөтен төбәкләреннән, барысы 36 төбәктән 500-гә якын милләттәшләребез җыелды. Шуңа өстәп әле Татарстаннан килгән 500-гә якын артистлар һәм көрәшчеләр, гомумән шушы иҗат белән Сабантуйны үткәрү белән бәйле кешеләр барысы да шулай 500-гә якын булды. Гомумән 1000-гә якын кунак кына җыелды. Красноярскиларның үзләре андагы милләттәшләр белән бергә әлбәттә безнең Сабантуй беткәндә әйттеләр, 70 меңгә якын кеше үтте Сабантуйдан дип. Бу искиткеч зур шушындай чара гына дип әйтергә дә ничектер теләйләнмәй. Бу чара гына түгел, бу милләтебезнең рухының яңадан үзенең бөтен байлыгын күрсәтә алуы дип саныйм мин. Мен әле хәтерлим, беренче федераль Сабантуйны ул Саратов каласында булган иде. Бәләкәй генә мәйданда, зур түгел. Кеше дә аз, беренче федераль Сабантуй диләр. Мин монда Саратовтан килгәннәр, Самарадан килгәннәр, тагын Тольяттидан килгәннәр. Шушы булды микән федераль Сабантуй, бу шу килеш калыр микән дигән идем. Ләкин аның менә күләме, дәрәҗәсе инде хәзер теге Идел буеннан күчеп Сибирләренә әйләнеп Красноярскига, әле бит 16-нчысы булачак ул Сабантуйны Алла бирсә. Менә ул эстафета кемгә бирелде? Бу елгы эстафета инде Сабантуйларның традициясе. Сабантуй биткәндә халык алдында киләсе елда уздырачак төбәк шушы эстафетаны, аның төп символы булган канатлы атны кабул итәләр. Бу юлы ул канатлы атны Түбән Новгород өлкәсе татарларының вәкилләре хакимият белән бергәләшеп чыгып, сәхнәдә зурлап кабул итеп, үзләре белән алып кайтып киттеләр. Бу Түбән Новгород губернаторының әмере буенча инде ул үткән ел, 1 ел алдан безнең президентыбыз белән килешеп, хатлар язышып, хатлар алышып, бу мәсьәләне хәл итеп куйганнар иде. Менә ниһаять Сабантуйда алар бу эстафетаны үзләренә кабул иттеләр. Бу безнең өчен бик мөһим әйбер. Аның киләчәктә шулай дәвам итүе. Икенчедән, без куанып милләттәшләребезгә бу турыда әйтергә тиешбез. Сабантуйларны, федераль Сабантуйларны, гомумән бөтен Россия авыл Сабантуйларын уздыру буенча һәр төбәк алдан билгеләп куя, алдан чиратка бу мәсьәләдә инде шактый чираты да бар. Без быел уздырабыз, киләсе елга безгә бирегез дип әйтелгән әйткән төбәкләр бар. Шуңа күрә дә әле Сабантуйыбыз Алла теләсә ярдәм, Алла теләсә дәвам итәчәк һәм шушы зур күләмнәрдә төрле төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребезне куандырып, аларның рухын күтәреп, ил буенча үзенең атлавын дәвам итәчәк. Конгресс мөнбәре сәхифәсе дәвам итә. Бүген бездә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринадин Нурул Закиров сөйләшүебез Красноярскида узган Сабантуй турында. Ринадин Нурович, менә соңгы вакытта Сабантуйда көрәш батырлары бит.
bir җиргә барабыз, көрәш батырлары, көрәшчеләр җыелышып баралар, икенче җирдә җыелышып баралар. Милли көрәшне күрсәтергә тырышалар. Барып җитмәгән җирләрдә бар, көрәшне аңлап бетермәгән регионнарда булырга мөмкин. Менә быел Сабантуйда, Оренбург Сабантуенда Теләче җегете батыр калган иде безнең. Ә монда батыр шушы машинаны, тәкәне кем алды? Кайсы регион? Ул мәсьәлә безне һәр елны борчып килә, чөнки көрәшченең осталары, чыннан да чын осталары ул инде Татарстанда. Елдан ел без күреп торабыз, федераль сабантуйларда да, бөтен Россия авыл сабантуйларында да Татарстаннан килгән көрәшчеләр әле бөтен һәр елны батыр булып калып киләләр иде. Безнең әлбәттә шушы төбәктә узган көрәшчеләрне калдырасыбыз килә. Алар да куансыннар, алар да үзләренең батырларын булдырсыннар иде, чөнки Сабантуй батырлары турында халык гомер-гомергә Сабантуйдан соң әле шактый зак сөйлиләр, ничек көрәшкән, нинди алым белән көрәшкән, чиста көрәшкәнме, матур көрәшкәнме, бөтенесе бик мөһим халык өчен. Көрәш ул Сабантуйның йөзек кашы. Шуңа күрә дә моны biz bir nичектә катнашып булмый. Әлбәттә теләк кенә Сабантуйларның батырлары төрле төбәкләрдә үткән төбәкләрдә һәм башка төбәкләрдә килеп батыр калсыннар дип безнең шушындый теләкләребез бар. Шуңа күрә дә монда бу федераль Сабантуйларда без 120 килограмм өлчәү белән сикләнергә дигән карарда кабул иткән идек. Ул шулай бара да, ләкин барыбер әлегә төбәкләрдәге көрәшчеләр безнең Татарстанның көрәшчеләре дәрәҗәсенә үсеп җитә алмый. Ул шулай күренеп тора. Менә бу Сабантуйда безнең өчен бу көтелгән дип әйтик. Икенче төбәктән булды, Татарстаннан түгел. Менә бу юлы инде Муса дигән җегет күрше Мали Республикасыннан батыр калды. Бу чыннан да чит төбәкләрдә дә инде батырлар үсеп килә дигән фикерне тупларга мөмкинлек бирә. Biz моны хуплыйбыз һәм киләчәктә дә шулай. Әле Түбән Новгородлар үзләре ничек тә Татарстаннарга бирмәсләр дигән өмет белән калабыз. Чөнки Түбән Новгородта көрәшчеләр шактый саллы көрәшчеләре бар. Гомумән бөтен төбәкләрдә дә шушындый үзләренең батырлары, үзләренең көрәшчеләре үссеннәр иде. Күпме-күбрәк көрәшчеләр була. Шу хәлле милләтебезнең рухы тазарак була. Без шулай дип саныйбыз. Әлбәттә Татарстан бу яктан бик нык алга киткән көрәшчеләрнең оясы булган зур төбәк. Шуларга ияреп калган төбәкләрдә дә көрәшчеләр үссен иде. Без шундый теләк белән теләктә калабыз. Әгнезинович менә сез әйтеп киттегез, Сабантуйга чират торалар дип. Әлбәттә бездә үткәрик федераль Сабантуйны, авыл Сабантуйын бездә үткәрик дийләр. Менә президентыбыз Бурятиягә барган вакытта алар да Байкал буенда үткәрик әле Сабантуйны дип тәкъдим ясаганнар. Менә Байкал буенда Сабантуй үткәрергә каршы түгелме? Сабантуйны үткәрү мәсьәләсе чыннан да бик демократик рәвештә президент төрле төбәкләрдә булганда, шушы татарлар белән очрашуларда күп тапкырлар мәсьәлә күтәрелә һәм президент үзенең фатихасын, үзенең ризалыгын бирә. Ул Бурятиядә да шулай килеп чыкты. Алар андагы татарлар белән очрашу вакытында чыннан да губернатор да катнашты. Шушы Бурятияның башлыгы ул бу мәсьәләне үзе куйды. Татарларга ниндидер үз ягыннан җылылык булсын өчен һәм гомумән шушы төбәктәге милләттәшләребезнең активлыгын тагын да күтәрү максаты белән президент каршында шушы Сабантуйны үткәрү мәсьәләсен куйды. Президент әлбәттә бу мәсьәләне карарбыз дип уйларга дип протоколга керттерде. Киләчәктә әле төрле төбәкләрдән килгән тәкъдимнәрне караганнан соң бу мәсьәләдә президент үзенең карарын әйтәчәк. Шуңа күрә әле 18 елдагы Сабантуй мәсьәләсе хәл ителмәгән, инде 16-17ләр алар билгеле. Бәлки 18 елда, бәлки шушы Байкал буенда да Сабантуй булуы ихтимал. Сабантуйның бизәкләре күп була. Менә ат чабышы аерым булган ул көннәр бит. Татарстан сәнгать осталары аерым концерт күрсәттеләр. Әле бит тагын бер үзгәлек булды. Татар китаплары күргәзмәсе эшләде. Менә монсы да бит инде Сабантуйның бер матур бизәге булып тарихка кирип калачак менә. Әле без 10 ел элек Красноярск каласында
аларның Кырай китапханәсендә татар китаплары бүлеге ачкан идек. Шушындагы шушы китапханәнең мөдире бик үзе теләве буенча без конгресстан күп кенә татар китаплары алып барып, аларга бүләк итеп, шушы бүлек булдырылган иде. Ул бүлек шушы еллар içinde шактый гына саллы эшләп килгән. Без аңа елдан-ел китапларны истәп бардык. Үзебездә мөмкин булган яңа чыккан китаплар анда аларның бүлекләрендә арта барды. Менә шушы китапханәдә янда каласы килмичә Сабантуйга туры китереп, алар яңа китап күргәзмәсе ачканнар. Анда борынгы архивларда сакланган, архивлардан алынган төрле ниләр белән китаплар белән борынгы китаплар 16-нчы, 17-нче, 18-нче елларда 16-нчы, 17-нче, 18-нче гасырларда чыккан китаплары аларны шактый гына күп. Алар Иркутск калаларыннан күчкән архивларында үзләрендә туплаган булганнар. Менә шушы зур байлык безнең рухи байлыгыбызны алар бүгенге көндә дә шушы күргәзмәгә куйганнар. Алар белән бергә соңгы елларда Татарстанда чыккан бик затлы китапларны куйганнар. Менә шушы китап күргәзмәсенә безнең анда яшәүче татар интеллигенциясе вәкилләрен чакырып, төрле катламнардан андагы укытучылар да бар, анда галимнәр дә бар, барысы да катнаштылар. Бик матур бер рухи байлыгыбызны күрсәтә торган бер чара булды. Алар аңа бик матур итеп концерт программасы әзерләгәннәр, шушындагы татар коллективларыннан. Гомумән татар китабы турында, татарның тарихы турында саллы чыгышлар булды. Бусы да ям өстенә ям дигәндәй Сабантуйга менә шушындый бөтен мөмкинлекләрендә файдаланып, алар татарның рухи байлыгын күрсәтергә тырышканнар. Бу минемчә бөтен яктан да мактауга лаек, бөтен яктан да күркәм безгә үрнәк булып торачак. Әлбәттә безнең монда автономия җитәкчесе, оешмабызның җитәкчесе Вагис Файзуллинның да хезмәте бөтен Сабантуйны уздыруда да гомумән шушы Вагис Файзуллин җитәкли торган Яр татар милли оешмасы бөтен мәсьәләләрдә дә башлап йөрүче, хакимиятләр белән дә элемтәләре бик саллы, аларны бөтен яктан да ихтирам итеп, үз итеп, алар белән бу оешма белән эшлиләр. Бөтен нәрсәдә дә шушы бердәмлек сизелеп тора. Андагы милләттәшләребезгә мин инде Сабантуйны япканда да әйттем. Хәзер дә менә шушы бердәмлек булганда безнең эшләребез барачак. Бердәмлек булмаса, хакимиятләрнең дә кәефләре төшә, күңелләре төшә. Алар да ничектер яндарак тотырга тырышалар андый оешманы. Менә андый төбәкләрдә безнең бар. Менә Красноярск каласында губернатордан башлап хакимиятнең бөтен баскычларындагы татарлары да бар анда. Ике бик зур районның, берсе Енисейск районы, икенчесе Лесосибирск каласындагы хакимиятне безнең татар кешеләре җитәкли. Монсы да бик мактаулы, монсы да бик мәртәбәле. Димәк, хакимияттә инде гомумән монда йөгереп йөрүче хакимият вәкилләре арасында да татар кешеләре бар ва милләттәшләребез бар. Шуңа күрә дә аларның булуы үзенә күрә бер таяныч, ышаныч дип карарга кирәк. Гомумән Красноярск каласындагы яшәүче милләттәшләребезнең бүген рухы күтәренке, күңелләре шат, бәйрәм шуны күрсәтте. Нәзин, сез федераль Сабантуйны оештырган күргән кеше, авыллар Сабантуйын оештырган күргән кеше, Европа Сабантуйын күреп кайткан кеше Сабантуй. Менә татар өчен, төрле авыллар Сабантуйында булган кеше Сабантуй татар өчен. Менә сезнең өчен нәрсә ул? Сабантуй гомумән бик күп тормышыбызның бик күп якларын үз иченә алган. Ул татарның рухи күтәрелеше, рухының чагылышы, ул татарның яшәеше, бүгенге дөньядагы яшәеше. Ул безнең кайбер скептиклар Сабантуй белән генә милләтне саклап булмый дигән кешеләр дә табыла, юк түгел, алар да очраштыргалый. Ләкин Сабантуй белән генә саклап булмый. Сабантуйның үзенең урыны, үзенең әйткәнемчә тормышыбызга йогынтысы, күләмле йогынтысы. Ләкин Сабантуй
бигрәк тә чит төбәкләрдәге, чит илләрдәге милләттәшләрнең елда менә рух чисталыгын, күңел чисталыгын, татар булып, татарлыгын саклаучы иң зур чараларның берсе. Менә шуннан башлана, әгәр дә милләттәшләребез бергәләшеп очрашырга киң күләмдә, анда бит 70 мең кеше арасында күпмесе татар икәнен Ходай үзе генә белә. Аның бит башка милләтләр карарга дип килә. Башка милләтләр безнең сәнгатебезне, безнең ничек бәйләм итүебезне карарга киләләр. Анда килеп аракы эчеп, сыра эчеп, ниндидер бер җүләрләнеп йөрүчеләрне түгел, шушы гармун тартып, түбәтәй киеп, ашъяулыкка тыгымнарын куеп, рәхәтләнеп, үзара чикердәшеп, гапләшеп, чәй ичеп утырган милләттәшләребезне күргәч, аларда беркемнең дә ниндидер канәгатьсезлек хисләре белдергәне юк, киресенчә барысы да бердәм булып, халыкның губернатор өчен бу моннан да кала зур үтемле чара булуы мөмкин түгелдер. Чөнки төрле милләтләрнең, зур милләтләрнең шушында ризалык белән, шушындай канәгатьлек хисләре белән шусында катнашуы, аның әлбәттә хакимият белән халык арасындагы араны бик якынайта, бәйләнешләр нык була. Шуңа күрә дә губернаторның бу мәсьәләдә бик канәгатьлек хисләре белән рухланып сөйләве дә сөйләүнең нигезе безгә аңлашыла. Менә шушы сабан туйлар киләчәктә дә милләттәшләребезне берләштерүче, яшь парларны кавыштыручы, яңа татар гаиләләре барлыкка килүе, гомумән татар гаиләләрендә шушы туган телебезнең һәм груп гадәтләребезнең саклануына бик зур ярдәм итә торган зур шундый чара булып саклансын иде. Ул шулай булыр да Алла бирса. Чөнки безнең бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребез беренче чиратта шушында урнашканнан соң мәчетләр корганнар, шушы мәчет тирәсендә рухи тормышны булдырганнар, икенче яктан шуның икенче канат иттереп сабан туйларны уздыруны керткәннәр. Менә шушы дин белән бергә янәшәдә рухи тормышыбыз барса, бу безнең милләтебез татар булып яшәячәге көн кебек ачык. Башка милләтләргә үрнәк булып, башка милләтләр белән шушында ул бит сабан туйда аралашу якынайта, безнең милләтебез турында фикер тупларга мөмкинлек бирә. Шуның өчен дә кайда гына барсак та сабан туйга карата мөнәсәбәт искиткеч җылы. Моның белән без горурланырга тиеш. Бу безнең халкыбызга мөнәсәбәтнең җылылыгы турында да сөйли. Рәхмәт Ринат. Бүген безнең Конгресс мөнбәре сәхифәсендә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Ринат Зиннур улы Закиров катнашты.